Devam etamiz. Hazır i harfini yasarak öğrenirge vakit kelip жетті. Qabat. Hazır birinchi qat yo'nalishlarni tutamiz. Mana bu i harfi demek endi u yumri forma yangidan. Mana bu yağından başlap, kırığı sul kırıйдагы yağından başlap onga таба жиберебиз, анан өскө көтөрүлөбүз да, соңунан оска түшүп жетебиз. Һәр башта бу сүрөтнү кабатлайбыз. Менә бу ноктадан башлайбыз, онга таба жиберебиз. Хәзер өскө һәм оска төшәбез. Кайчакта балалар менә булай ясарга тырыша. Аңа алай жеңелрәк. Дөрес түгел, ул соңнан проблема китереп чыгарачак. Өйрөнгөн вакытта эреттеге булсын, дөрес юнәлешләрне тоту. Һәр беренче кат юнәлешләрне булдырабыз менә. Булдырдык. Бу юнәлеш дөрес булганга, без аның астына сызык куябыз. Менә бу харф миңа ошый, шуның өчен мин аны күрсәтер өчен астына сызып куям. Хәзер икенче катны кушабыз. Инде бу контроль нокталарына тию дигән максатны үтәргә тырышабыз. Беренче ноктадан икенчесенә, өченчесенә, һәр менә монсында дүртенчесе булып анысында тиеп китәбез һәм аска таба соңгы ноктаны тиергә тырышабыз. Нокталар безгә юлның кырларын үтәргә ярдәм итә. Менә бу харф беренче, икенче катны үтәгән. Шуның өчен ул миңа ошый, аның астына сызып куям. Берничә харфны язада бала, арасында ошаганнарын, менә ике катны үтәгән харфләрне сызып барасыз. Калган харфләр ошамаган булса, сезгә сез аларга игътибар итмисез, бер сүз әйтмисез. Менә ул иң мөһиме. Ул иң авыры да булырга мөмкин. Но ул бик нык, бик көчле ысыл. F харфы. Димәк, карыйбыз бу укларга, өстән аска таба төшә беренчесе, икенчесе сулдан онга таба. Бу сүрәтне кабатлыйбыз. Һәм бетерәбез. Әйдәгез, ясап карыйк үзебез. Өстән аска, сулдан онга. Булдырды. Безнең укучыбыз астыннан сызып куябыз. Димәк, бу зачет дип әйтик. Һәр икенче, бу беренче кат булды, икенчесен кушабыз. Менә монда бу прописта мәзәгрәк инде минем өчен. Ясап карыйк әле менә дефтернең битендә. Ул бит анда менә ике шакмакның биеклеге булып чыга. Җиңелрәк менә. Так, булай булса, бу артык киң була. Әйдәгез, хәзрәк ничкәрәк дигән. Менә киңлеге тулы шакмак булмасын, әзрәк булсын. Булай булса, матуррак килеп чыгачак. Менә өстән аска инде ике шакмакның биеклеге булсын. Менә шулай. Бу уртадагы элементны шул шакмак араларында ясасагыз да була. Менә. Монда да. Монда контроль ноктаны ясап та җибәрергә була, менә күренсен. Чөнки бу прописта монда хәтле язырга кушмаган. Кызганычка каршы. Кушкан булса җиңелрәк булыр. Димәк, икенче катыбыз контроль нокталарны үтәү. Менә монда аска тисен. Ул матурлыкны бирә. Ул харфләрнең биеклеген бер итергә ярдәм итә. Булды. Охшаган харфләрне астыннан сызабыз. Охшаган харфләр дигән сүз ике каты да үтәлгән дигән сүз. Һәм өченче харфны алып җибәрик. G харфы. Монда инде йомрый формада, һәм менә монда этер формага охшаган бер форма. Унан сулга җибәрәбез, аска төшәбез. Кире кайтабыз. Һәм
Шул ук ноктадан башлап аска таба төшүп, солга әзрәк күтәрелеп җибәрәбез. Күтәреп җибәрәбез. Әйдәгез, уңнан солга ясап бетерәбез. О хәрефе булып чыга. Хәзер о хәрефенә кушабыз. Менә мондый бер зур этер. Менә дәфтәрнең битендә ул менә булайрак күренергә тиеш. Монда терелсен шакмакларның якларына. Алар җиңелрәк тә, матуррак та күренә. Ясау да җиңелрәк. Аңлырак. Аңлашуы әйбәт. Так, аңлырак түгел, күренеше аңлашыла. Хәзер әйдәгез, о хәрефен ясыйбыз башта. Бу мөһим менә уңнан сулга булсын. Ясап бетерәбез дә, шул ук ноктадан башлап, аска таба таякны җибәргәч, әзрәк сулга бурыла иң соңгы моментта. Беренче каты юнәлешләрен тикшерәбез баланың. Менә аны карап утырырга кирәк. Ничек ясый ул аны? Процессын күрергә кирәк. Хәзер менә юнәлеше үтелгән. Балам, бу дөрес, миңа бу ошый, мин шуның өчен сызам астына. Хәзер инде икенче катында кушабыз. Бу контроль нокталар каты дип атыйм мин аны. Ул юлны саклау каты. Этап. Юнәлеш плюс юлга дөрес тиюе. Кырга чыкса, без аны просто бер сүз әйтмибез. Җитмәсә дә тоже. Гел күрмәгән төсле бер сүз әйтмибез. Безнең бүтән игътибар әйбәт хәрефләргә юнәлсен. Шуларны без шуның өчен астларына сызып чыгабыз. Менә игътибар юнәлгән эшләнәчәк. Һәм ул гына эшләнәчәк. Шуның белән эш тизрәк барачак. Бу психологик ысул. Һәм менә бу H хәрефен дә алып җибәрик. Бу җиңел хәреф дип тоела өстән аска төшәбез. Укларны үтибез, менә бу укларны. Сулдан аска төшәбез. Бу сурәтне кабатлыйбыз һәм юнәлешләрен дөрес итеп ясадык. Хәзер үзебез дә ак җирдә кабатлыйбыз юнәлешләрен. Бу да дөрес, шуңа күрә сызып куям астын. Хәзер икенче катында кушабыз. Менә тагын да F хәрефендә кебек бу таякның биеклеге менә монда дип нокта куеп ярдәм итсәгез дә була балага. Өстән аска төшәбез һәм сулдан уңга барабыз. Менә бу нокталар тиелсен. Булды, бу дөрес, шуның өчен бу сызылган. Дәфтәрдә ничек күренеше? 2 шакмак биеклеге һәм 1 шакмак җитмәсен киңлеге. 1 шакмактан әзрәк булсын киңлеге. Ул вакытта матураклык күренә. Булды. Булары астына да мин сызарга риза, чөнки алар миңа ошый, алар 2 катны да үтиләр. Булды.